الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, bugün zor günahlarının 22-nче türін алып китербез. Bu günah хатыннарның ирләргә, ирләрнең инде хатыннарга ошарга тырышуы. Ягъни хатын-кызларның мәсәле иратча киенү, иратча сөйләшү, иратча инде прическалар, чәчләрен ясату инде иратларның киемен киеп йөрсәләр инде менә шушы төркемгә керә. Һәм шулай ук инде иратлар да хатын-кызларча инде киенеп йөрсәләр, үзләрен хатынча инде тотсалар, хатын-кызлар кебек инде хатын-кыз шикелле инде шулай ук чәчләрен ясатсалар, анда бизәнсәләр, һәм инде төрле бизәнү әйберләре, теге чылбырлар, балдаклар, беләзекләр куллансалар, бөтенесе дә инде шушы төргә керә инде. Һәм бүген дә инде без моны күрәбез, киң таралуын. Мәсәлән, киемнәргә килгәндә дә шулаймы? Безгә иратларга инде хас булган инде чалбарларны да хатын-кызлар хәзер инде киеп йөри, һәм бу инде шуңхатлык теге киң таралды. Хәтта моңа каршы берәр сүз әйтсәң дә инде сине инде жүләргә, тилегә саныйлар. Чөнки бу гадәти әйбергә керде. Әмма ләкин инде бу иратларга хас кием, моны инде иратлар гына киергә тиеш. Һәм инде менә бу итәкләр, ул шулай ук хатын-кызларга гына хас, һәм иратларга бу тыелган булып санала инде. Һәм әгәр дә шулай ук теге төрле җирләрдә, концертларда, киноларда инде телевизорлардан инде күрсәтәләр, иратларның хатын-кыз булып киенеп, бизәнеп уйнауларын, кешене көлдерер өчен, күңелен керер өчен, яки киресенчә инде хатын-кызларның ир булып киенүләрен күрәбез. Бу шулай шушы зур гөнаһларның бер төренә керә, хәтта шаярыр өчен дә инде, кешене көлдертер өчен дә инде иратларга хатын-кызларга, хатын-кызларга иратларга ошарга ярамый. Шулай күрәбез инде хатын-кызларның да иратларча инде чәчләрен ясату, кыскача гына ясап инде. Менә бу шулай ук шушыңа керә инде. Һәм менә шушындый төрле охшатулар инде хатын-кызларның иратларга, иратларның хатын-кызларга инде бу һәлакәткә алып баручы зур гөнаһлардан булып тора. Һәм моңа инде иң беренче инде хәдис Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдис. Ибн Аббастан килә бу хәдис. Ибн Аббас әйтә: "Лә'ана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям муханнафина минар риҗал ва мутарраҗилати минан ниса." Пәйгамбәрбез ди, саллаллаһу алейһи ва саллям, хатын-кызларга охшарга тырышкан иратларны һәм иратларга охшарга тырышкан хатын-кызларны ди ләгънәт кылды ди. Менә бу безнең инде ачыктан ачык инде иң беренче хәдис була. Шушы кешеләргә инде кем бер-берсен ошарга тырыша, хатын-кызларның иратларга, иратларның хатын-кызга инде пәйгамбәрбез ләгънәт кылган. Һәм шулай икенче хәдистә килә, Абу Дауд җыентындагы сахих хәдистә инде лә'аналлаһу раҗулату минан ниса ди. Иратларга охшарга тырышкан хатын-кызларны Аллаһ ләгънәт кылды ди. Менә бу безнең төп дәлилләр булып тора инде. Шуңа күрә безгә инде сакланырга кирәк, туганнарыбызны, якыннарыбызны, әгәр дә инде хатын-кызларыбызда күрә башлыйбыз икән, иратларга охшаган бер сыйфат киенү ягыннанмы, анда үзенең холкы ягыннанмы инде чәч ясалуындамы инде, без инде аларга инде насихат кылырга тиешбез. Аллаһның ләнәтенә дучар буласың килмәсә инде хатын-кыз булып кына кал, иратларга ират булып кал дип инде. Һәм шулай ук киемнәргә караганда инде аңа үзеннән ачык хәдис килә. Ул Абу Дауд һәм Муснад Имам Ахмад җыентыгында килә торган сахих хәдистән Абу Хурайра исемле сахаба риваят кыла: "Лә'ана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям ар-раҗулу ялбасу либасуху мар'a ва мар'ату талбасу либасуху раҗул" ди. Хатыннар киемен киюче иратны ди, һәм ирләр киемен киюче хатын-кызны ди Аллаһ Тәгалә ди ләгънәт кылды ди. Менә бу шулай ук күрсәтә, шаярып та кызык эчендә инде иратларга хатын-кыз киемен киергә ярамый, һәм инде хатын-кызларга иратныкын киергә ярамый. Без әйттек инде, мәсәлән, киң таралган чалбар, шулаймы? Әйе, кайбер галимнәр әйтте, өйдә анда теге итәк астыннан юбка эченнән
теге җылы булсын өчен инде ярый диләр теге трико штаннар киергә. Әмма ләкин урамга чыгып киергә теге сыланган анда чалбарлар бу катгый тыелган. Һәм нәрсә диде? Пәйгамбәрбез ләгънәт кылына диде шундый хатын-кызларга. Хатын-кызның төп киеме ул итәк булып санала. Һәм хатын-кыз бары тик урамга чыкканда инде итәк кенә, шул озын итәк киергә тиеш. Әмма ләкин инде шалбар кию иракларга охшашка керә инде. Һәм галимнәр әйтте, шушы хәдискә эләгә диде. Шуңа күрә без тәрбияләргә тиешбез хатыннарыбызны инде, кызларыбызны бары тик итәк кенә киергә. Һәм итәк дигәч кыска итәк түгел, озын итәк. Әгәр дә инде теләмибез икән, Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте булуын инде. Кызганычка каршы инде хәзер ираклар инде шунхатлык зәгыйфләнде. Үзебезне дә тәрбиялый алмыйбыз, хатыннарыбызны да тәрбияли алмыйбыз. Һәм инде тагын да куркынычрак хәдис килә. Бу бигрәк тә инде җәмгыятьнең бозылуына, хатын-кызларны гына гаепләргә ярамый, ираклар үзләре гаепле. Чөнки алар инде шушы үзләренең кул астында булган хатыннарын, кызларын инде өйрәтә алмаганда, гыйлем бирә алмау аркасында инде җәмгыять шундый бозыклыкка төште. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, 3 төрле кеше җәннәткә кермәс ди. Ан-Наби саллаллаһу алейһи ва сәллям قال ثلاثة لا يدخلون الجنة. 3 төрле кеше ди җәннәткә кермәс ди. Беренчесе ди al-аaqu walidayhi, әтиянин рәнҗитү. Әтиянин рәнҗитү, моның турында инде без алдык, шуңа күрә инде тукталып тормыйбыз. Икенчесе ад-даюс. Ад-даюс кем ул? Ул инде иратларга кагыла, хатынына карата көнләшү булмаган ират ди. Ягъни көнче булмаган ират. Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә синең хатының бүтән шит иратлар белән анда сөйләшә икән, аралаша икән инде, көлешә, шаярыша, күрәбез туйларда, анда юбилейларда шит ирләр белән бергә бийләр, анда бергә шаярышалар, бер-берсен тоткалыйлар, шулаймы? Исәнләшкәндә анда үбешеп исәнләшәләр. Әгәр дә ират хатынын шушындый гамәлләр кылырга рөхсәт итә икән, Пәйгамбәрбез әйтте, мондый ират ди җәннәткә керми диде. Чөнки ират хатынына карата нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям? Көнче булырга тиеш. Бүтән иратларга көнче булырга тиеш. Бүтән иратлар белән шаярыша икән инде, ул инде аңлатырга тиеш. Аллаһтан курк, Аллаһка кайтасың бар, сиңа мондый гамәлләр рөхсәт ителми дип. Безнең хәзерге көндә нәрсә күрәбез? Монда әйтеп китәргә кирәк. Эш буенча ярый шит иратлар белән шит хатын-кызларга сөйләшергә. Бары тик эш буенча гына. Мәсәлән, кибетләрдә, анда башка эшләрдә инде эш буенча гына. Бу ярыймы, ярамыймы, ничә сум тора анда, ничек эшләсәк хәерле була, эш буенча рөхсәт ителә. Монда берни проблема. Әмма ләкин эштән тыш шаярышу, анда бер-береңә инде төрле комплиментлар әйтү, күлмәгем матур, бигрәк шибәр хатын икәнсез, бигрәк шибәр ир икәнсез. Анда күлмәгегез бик матур икән, анда бик оста сөйлисез анда, һәм башка төрле комплиментлар ясау инде. Анда шул мисал китергәнчә инде кочакланышып исәнләшүләр, кочакланышып теге үбешеп исәнләшүләр безнең җәмгыятьтә киң таралган бит инде. Бу барысы да инде катгый тыелган. Чөнки ират кеше үз хатынын көнләргә тиеш шит ирләргә. Һәм инде шит ирләр белән менә мондый муамәләтләрне инде ул рөхсәт итәргә тиеш түгел. Без күрәбез бүгенге көндә иратлар рөхсәт итә хатыннарына, кызларына инде тышка бизәнеп, матур итеп киенеп чыгарга, шулаймы? Бит хатыны аның бизәнеп, матур итеп киенеп чыккач, бүтән ирләр карый, кызыга, аның белән сөйләшәсе килә, аның белән муамәләт кыласы килә инде. Ахыр чиктән инде Алла сакласын барып җитәргә мөмкин зинага да. Чөнки күп иратлар килеп җитә, менә хатын йөри башлаганда иратлар белән чуала. Кем гаепле? Хатын-кыз гаеплеме әллә? Юк, син гаепле. Чөнки син иң башта ук рөхсәт биргәнсең, тәрбияләмәгәнсең шушы динебезнең асыллары белән. Монда хатын-кызларны гына гаепләү дөрес түгел. Монда иң беренче гаепләргә кирәк иратларны, аларның шундый җилбәзәк булуын, аларның шундый менә шушы иратлык сыйфатлары югалу аркасында. Шушы динебез кушканса, Пәйгамбәрбез өйрәткәнчә тәрбияләмәгәнгә. Иң беренче инде дини гыйлем булмау аркасында инде
Һәм икенче инде үзебезнең ираклыгыбызны югалткан аркасында. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Җәннәткә кермәс ди, мондый ират ди. Бу хадис тәрбияли, хатыннарыбызга карата көнчелек булу, көндәше булу. Әгәр дә алар гына инде көндәшмибез икән, жүрсеннәр анда, чит ираклар белән аралашсыннар, бизәнсеннәр, бөтен матурлыкларын аларга күрсәтсеннәр, безгә инде ярый, нинди булса да дип, бу инде гафу итегез, Пәйгамбәрбез хадис белән әйткәндә ираклык сыйфаты түгел. Шуңа күрә без хатыннарыбызны, кызларыбызны, ярхамукалла, тәрбияләргә тиешбез инде. Ничек итеп, шушы тыйнаклыкка динебез кушканча, Пәйгамбәрбез өйрәткәнчә, Аллаһы Тәгалә риза булганча итеп. Шул вакытта гына үзебездә һәм гаиләбездә инде җәннәтле булачак. Әмма ләкин инде төрле фәхиш эшләргә инде эшлиләр икән, без аларга күз йомабыз икән, ахыр чиктә инде Алла сакласын. Гаиләбездә, үзебездә җәһәннәмдә булуы бар һәм җәмгыятьтә төрле бузыклык таралачак. Бүгенге көндә инде күреп торабыз нинди хәлдә. Ни аркасында? Менә шушы ираклар ираклыгын югалткан аркасында инде хатын-кызлар инде үзләренең хатын-кызлыгын югалтканлыгы аркасында. Һәм өченче төр кеше нәрсә ди? Ва раҗулатун ниса ди. Ирләргә охшарга тырышкан хатын-кызлар ди. Монсы инде хатын-кызларга кагыла инде, күбрәк инде иракларга охшарга тырышалар. Иракларча инде чәчләрен ясыйлар, иракларча киенәләр, иракларча инде бөтен җирдә хуҗа булырга тырышалар инде. Монсы инде шулай хатын-кызларны тәрбияли, хатын-кыз булып калырга, иракларга инде охшамаска инде. Һәм менә шушы инде беренче төре булса, иң зур гынахларның, иң куркыныч гынахларның инде хатын-кызларның ирләргә ашау, ирләрнең хатыннарга ашару. Икенче зур гынахның бер төре ул дәюс дидек. Ул кем дидек? Хатынын инде көнләмәгән ират. Менә шулай ук зур гынахлардан санала, чөнки җәннәткә кермәс дигән сүз ул безнең шушы гынахның дәрәҗәсен күтәрә зур гынахларга. Һәм әгәр дә шушындый сыйфатларны без үзебездә күрәбез икән, без үзебезне инде тәрбияләргә тиешбез. Әгәр дә без җәннәт әһелләреннән булырга тиеш, буласыбыз килсә инде. Һәм Алла Субханаһу ва Тәгалә тәүфик хидаят бирсен, шушы хадислар белән үзебезне, аннан соң гаиләбезне, җәмгыятьне үзгәртергә инде. Әйе, бу бер көндә генә эшләнә торган түгел, чөнки инде шушы җәмгыятьне бозу, җәмгыятьне таркату, бу иратлык югалту инде ничә еллар, гасырлар буе бара, һәм моны бер көн эчендә генә үзгәртеп булмый. Әмма ләкин без шулай итеп динебезне өйрәнеп, шушы хадисларны, аятларны укып инде без тырышырга тиешбез үзгәрергә һәм инде калганнарын да яхшы якка үзгәртергә инде. Әгәр дә без инде җәннәт әһелләре буласыбыз килсә, инде мунафик булып, икейөзле булып гына йөрисебез килмәсәк, ихластан Аллаһка табынучылардан, Аллаһка якынаучылардан буласыбыз килсә, без үстебездә инде һәр көнне, һәр вакытта да эшләргә тиешбез. Гыйлем алып, алган гыйлемнәрне тормышка ашырып инде һәм инде күп итеп изгелекләр кылып. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә хидаят тәүфик бирсен, шушы хадислар белән инде гамәл кылырга, Аллаһ Тәгалә риза булган гына гамәлләр кылып яшәргә. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.